Bu bit яңалык. Bu яңалыкка кешеләр өйрәнергә тиеш. Әлбәттә, киләчәктә файдасы булыр дип өметләнәбез. Әлбәттә, безнең халал система шундый яңа ниләрдә, программаларда катнашырга тиеш. Әлбәттә. Бүгенге көндә әйтергә авыр, ул ниндидер файда китерәме, юкмы. Ләкин безнең Райхан кафелардан да булуы безнең өчен үзенә бер шундый шатлык дип әйтергә була. Сез үзегез кулланасызбы аны? Ачып карыйм. Кайбер чакларда. Файдасы тияме? Файдасы тия. Башка шәһәрләрдә булганда, кая халал кафелар бар, кая нинди кибетләр бар, шунда ачып карарга бик уңай. Әлбәттә, мөселман яшьләре менә мондай халал кит дигән программалар чыкканга шатланалар. Чөнки бүтән шәһәрләрдән килгән мөселманнар да, әйтимчә, например, Казан шәһәрендә менә бу программаны ачып, нинди халал кафелар, нинди мәчетләрне бик тә табырга җиңел.